Ә инде без киенгән арада, дуслар, сезне татар эстрадасының иң соңгы яңалыклары белән таныштырып үтәбез. Сезнең өчен рольләрне башкаралар, Бүре, Салават Фәтхетдинов, Эт, Нәфкать Нигматуллин, Куян, Элвин Грей шул ук Радик Юльякшин, Мурат Гайсин һәм башкалар. Внимание, экранга! Каян соң без? Казан шушы что ли, Мурат? Белмим, хәзер берәрсе очрар, сорарбыз. Сәлам, мин Шарик, ә син кем, ә бу кем? Нишләп йөрисез монда? Синче, кечек, кит юлдан, хәзер маңгаена таяк белән тартам. Туктале, тавышланма. Сразу таяк белән кизәнмә, бәлки ул берәр продюсерны беләдер. Беләм, беләм. Ул гына мине белми. Түбән эчтә яши ул. Нормальный продюсермы соң? Нормальный, симереп бетте инде ул. Әйдәгез, бәлеш пешергән идем. Потом таныштырырмын. Кая соң бәлешең? Амчи! Сәламәт булыгыз. Рәхмәт. Шарикның кунаклары бар икән монда. Энекәш, син кем буласың? Мин Мурат, булачак җырчы. Әлегә җыештыручы, конечно. Әмма тиздән сәхнәгә менәчәкмен. Идән юып артист булып булмый ул. Артист булыр өчен җыр кирәк. Иң мөхиме җырлый белергә кирәк, энекәш. Җырлавын җырлыйбыз без. Мин тәфтиләүне сузсам, торып елыйсың син. Әнә, Шарик продюсер белән таныштырса. Продюсер шушы була инде ул. Син чё? Син бит аны симез дидең. Ә бу кипкән балыкка ошаган. Ябыктым, менә бит сумкага таш тутырып йөгереп йөрим хәзер. Минем кебек продюсер таба алмыйсыз әле сез. Әнә минем җырчылар күптән гастролировать итеп йөри инде хәзер. Кайсылары инде ул? Фирдүсне беләсеңме? Аны мин чыгардым. Талваларда ике болыт ике якка агалар. Алар да безнең шикелле ерагая баралар. Ике болыт арасына күпер саласам килә. Шул күпердән синең белән бергә каласам килә. Шул күпердән синең белән бергә каласам килә. Ике болыт арасына күпер саласам килә. Шул күпердән синең белән бергә каласам килә. Шул күпердән синең белән бергә каласам килә. Расстрелять! Берәр кайчан бәреп үтерәләр инде аны, конечно. Но халык ярата үзен. Беләсең килсә, минем дә абый җырчы, Нәфкать исемле. Хәтта Салаватны белә ул. Мин Булат Нигъмәтуллин, ә ул Нәфкать Нигъмәтуллин. Ой, ой, нишләп минем концертка кеше йөрмисең? Әллә электрик булырга инде? Чыбык бар, багана бар. Черт с ним, электрик булам. Алла куәт бирсен. Нәрсә, электрик буласыңмыни? И, лампочка алмаштыра беләм. Менә чыбыгым да бар. Бакыр что ли? Бакыр минеке. Алюминьгә ошаган бит бу. Алюмин белән ут кертмиләр хәзер. Үкесәшә бит ул. Син плюс белән минусын беләсеңме соң? Белмим. Так. Минус бер таяк була. Э, плюс нәрсә ул? Черт белсен. Плюс ике таяктыр инде. Ике таяк. Кстати, ашыйсың килмиме? Монда авылда туй бара. Киттек шунда, Асаф өйләнә. Асаф. Хәзер җырлыйм. Керсәм чыгалмам сыман. Үтә айлар, көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм. Усал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Хәзер точно җырлыйм. Айлар көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм. Усал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Ау, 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 ау. Нәрсә корсагың тулдымы? Дугыз булды. Кайт алайса. Коймак черегән. Профнастилдан җый. Салаватны да беләм, Нәфкатьне дә беләм. Яратам җырлаганнарын. Әнә, Шарик, Элвин Грей дип үлә. Бергәләп җырлыйбыз. Давай, давай. Татарча белми бит ул. Белмәсә соң, зато ул популяр. Аның киенмәгән килеш төшкән фотосы өчен беләсеңме күпме түлиләр? Эх, минем җыр бит бу. Әнә, Элвин Грей, шаштың шуның белән. Синең авырың Муратка күчте монда. Әнә, температуралары күтәрелгән. Кырыкка менгән түгелме соң? Ата-анасын чакыртырга кирәк моның. Чакырдым инде. Кайчан? Әнә, килеп тә җиттеләр. Кая минем улым? Мурат кая? Мин монда. Алып китегез сез моны моннан. Малаегызның башы киткән. Болай этләр һәм мәчеләр белән сөйләшеп йөрсә, гомердә дә артист була алмаячак. Нәрсә? Әй син, талчыба, кил әле монда. Улым, сине танырлык түгел мин. Кызаргансың, бүртелгәнсең. Варенье ошатам мин аңа, шуңа симердем. Җир җиләкнеке мәллә? Әнә зур җырчы булып китсә, мин аңа Викторияныкын ясаячакмын, аннан Алмасыныкын, аннан Алманыкын. Казанга, безнең татар эстрадасы дөньясына рәхим итегез. Ә без концертыбызны, балачакка сәяхәтебезне дәвам итәбез.